Tavuş'tan Rüstem Minikan'ın başında cırlağı kıyım olmadı mı? Men onun turunda uylamadım şundan aytkanda. Romantik men balalarını sahneye çıkkanda aytalar tigi tomoshachilarni jamne sening o'yinchiqlaring itirib ko'z aldına getir deb shu aytib men de bugun tomoshachilarni meni o'ylamadimki manda zalda o'tirar ağırlık bo'ldi endi emosional albatta bo'ldi lekin shunday tez bo'ldi. Tiri Tavuş'ka cırladınız değil mi? Albatta. Kıyım tuguluydu mu? Yok. Отстроено все хорошо. Фонограмм был машек deydiler. Hem benim özümün tilagim oldu. Tretavuşka aşıklar. Rüstem Minikan'ın kıyganı bugün mü? Әйе, отырды, елмайды. Мен былай да бик дулкынланайдым. Инде залда президентыбыз булганны белгәчән инде күрсәтеп куйдылар. Третауш бар тик третауш гына. Президентның килесini әйтмәделәр. Президентның киләсен юк әйтмәгәннәр. Һәм син залга чыккач кына күрдең бу. Мин юк, мин аны концерт башланып җиткәч алып баручылар әйткәч кенә әйттем. Ишетеп алдым Рөстәм Нургалевичне. Изләдем, табалмадым. Тик софитлар күзне зрак чагылдырдылар да шуңа күрә. Мин анда минем әле монда дәүләт тимдә килеп утырды. 84 yaşında ol. Ничек дулкынланып чыктым? Беренче елда, 2006 елларда. Быел да шундый ук кичерешләр миндә. Мин әлбәттә яшәгән вакытта минем дә фонограммага эшләгән вакытларым булды. Менә хәзер 5 ел дәвамында минем бер тапкыр да фонограммага эшләгәнем юк. Rüstem Minikan'ın videosu көргәнсең алар. Күрдек сез эшләдегез буган, нема шәдә беттеләр. Ну, Синең заказ буенча дип әйттеләр. заказ түгел инде. Ну ладно, молодец, дөрес әйе. Менә хәзер эстрада үзгәрде микән шундан соң? Менә аның Белмим, анысын әйтә алмыйм. Миңа калса, мондый видеоларны күбрәк берничә каналлардан җыеп карарга кирәк. Бу видеога килгәндә бит инде махсус безгә әйтелгән сүзләр булмады. Просто кемдер бик матур итеп монтажлап ясалган монтаж видео булды шулай бит. Ул видеода мин чыгарып атырыйм әлбәттә үземне һәм гүзәл уразыларны. Алар моны не заслуживают, потому что алар третауышка эшләр һәрвакыт. Татар җиренә килгәндә сез дә сайламыйсыз менә, әйме? Мин дә сайламыйм. Халык сайлый. yani bilip cırladınız. Ул килешеп әйткәннәр иде. Тик инде сәхнәгә чыккач, мин аны турында онытмамын. Чөнки мин үзем каушадым да, һәм чөнки кайбер концертларда инде җырлар фонограммага да җырлар бит инде. Бүген инде бөтен кеше 100% третауыш белән җырларга тиеш иде. Күрмәкләрне махсус итеп. Махсус тектирдек, әйе, Султан Салиев дигән төзүче бар, модельер. Ул теге бирде, мин бик канәгать, бик ошады миңа. Аның фасоны, гомумән стиле. Күп. Seni kim alıyor? Kıymetli kulübesini kim alıyor? Әйтмим, анысы. Biz mında bir kişide üstüne tavuşlar жырлый. Şuna göre onun için başlamadık. Tigi koreografiya degan yoqdan biraz başlılar oldu. Tigi oyaklar dürüst gelir miken, to'g'ri gelir miken deb qolgan için no artist kishi başlılar atmış. Var bir narsa ishimiz. Siz gaya bunun için akşam bilir misiniz altın barız? Mana shu shu o'zi o'xshayin. Siz o'zingiz akşam bilir Yo'q, bizning Alloh shukr o'zimizning unday biri yo'q, chunki bizning возможность yo'q, bizning sponsorlarimiz ham unday bir. Chunki kvartira remont bütün narsa o'zimiz ishlab topgan hayberlar, shunga ko'ra bizga idagi har bir tiyinimiz qadrli. Figura kuşatırlıkları neydi? Nerse bu dedim? Bir de bilemedim, lakin yaratam klassические костюмнарны. Минем образга, минем фигурага матур туры китерет ая. Rüstem Minikan'ın bu figurunu görüp fuşun... Мин аны bilmiyorum да вы мне такие вопросы не задавайте, это некрасиво. Akşam bilir misiniz yanında katlaşkan için? Мен дұрыс айтканда Саленкадан да татар жырынан да окшалганым жок. Мен Мәскеу татар жырынан гына поездга, самолетка түлегиз деп айтам. Мен инде откровенно, шуңа көрө окшалган жок. Kiyimlerden... Кийимдерин өзүм алам. Башка артисттер нечектер мында эле көп артисттер өздөрү да түлейлер акыры ошо татар жырына эле киришин. Senin tüleğen olmadı. Жок, түлеген болмады. Кийимдерин да өздөрү тектирдилер. Алар ар бир артисттин өздөрүнүн биздиги шуңа көрө. Bu Nurullah işarelerinden sizce kayınlar. Sağlar! Hayır! Kullarsa! Koraycını! Dırıklayı! Zilde girişti zilge. Zil olduğumuz kaya. Dostlarımla oturmuşlar sağlarına. Dikkatli düşüne dostlarımla. Şan dostlukla kalsın bir rüzgar bir kese. İşte bu ne gözlük bizler.
киләсез? Аерым бармы ниндидер? Айрым біздің енді өзі біздің Мишар халқына қазір данлыклы Фирдус Тямаевны тыңдаймыз. Нурлат там мяу ушады сиңа. Темаев Айбердин. Да, супер. Менә әйт.